Сегодня свой прекрасный день рождения празднует очаровательная девушка Лилия Литфуллина. 12 июля моей любимой дочери, заботливой сестре, милой племяннице и обожаемой внучке исполняется 19 лет, пишут ваши близкие. Мама Дания и брат Рустам, тети Марьям и братья Муся и Ислам, бабушка Флёра. Сегодня моя самая замечательная дочка стала на миг взрослее. Доченька, поздравляю, обнимаю и люблю тебя так же горячо, как в день твоего рождения, когда я увидела тебя и поняла, какая же я счастливая. Ты у меня достойна всего самого лучшего. Когда ты улыбаешься, моя душа поет и наполняется светом, а когда ты смеешься, мое сердце радуется и поет. Пусть счастье делает твой мир прекрасным и сверкающим. Всего самого лучшего тебе, моя хорошая. Любви, удачи, добра, тепла. И пусть бережет тебя счастливая судьба, а все, что ты делаешь, всегда ведет прямо к мечте. Наша радость, наша гордость. Ты с каждым днем все взрослее и все красивее. Всего тебе самого лучшего. Пусть на пути встречаются только самые прекрасные и надежные люди. Пусть жизнь будет самой счастливой, и только приятные новости радуют тебя. Всегда улыбайся жизни, и она обязательно ответит тебе тем же. Мы очень дорожим тобой, любим тебя и желаем самого яркого счастья. Как в фильме прям. Отличница, спортсменка, моя родная, так горжусь тобой. Ответственная девочка-студентка, красавица, еще и с головой. Ты мне не просто дочка, ты подружка. С тобой легко болтать о том, о сём. Всегда найдешь слова, прям те, что нужно. Мой мир, мой смысл жизни, мое все. Я знаю то, что ты всего добьешься, что выше неба сможешь ты летать. Не бойся, даже если ошибешься, всегда буду тебя оберегать. Кадрле яраткан кызым, сүйекле оногым, сеңілібіз һәм опам. Күн артыннан көннәр узып сизми калдык синең улыгайып җитүеңне. Инде буй кыз, студенткабыз булып җаныбызны шатландырып яшәп киләсең. Куянчыгыбыз, син әниеңнең иң якын дус кызы сыман олы сердәшчесе, беренче ярдәмчесе, энең өчен бик яраткан апа, безнең өчен дә кадерле онык та сеңелде. Теләгебез алтын алмабыз бер генә, бәхетле була күр. Юлларыңда начар кешеләр очрамасын. Туры юлдан гына атлап барып, фәрештәләр канаты астында яшәргә насыйп булсын. Шундый ук мәрхәмәтле, игътибарлы булып кал. Укуыңда бары уңышлар булсын. Киләчәктә чын мәхәббәтеңне очратып, яратып һәм яратылып, үз гаиләңне дә булдырырга язсын. Кызыбызга 19, без моңа ышанмыйбыз. Каярада үсеп җиттең, һич кенә аңламыйбыз. Һәрбер җирең килешеп тора, йөзеңдә нурлар балкый. Уңышларың юлдаш булсын, балабыз гомер гакый. Сине туган көнең белән ихлас килеш котлыйбыз. Иң изге теләкләрне тик сиңа диеп юллыйбыз. Лилия исеме бирдек, шәшкәгә сине тиңләп. Туя алмыйбыз һич кенә дә синең хакыңда сөйләп. Бәйрәмеңә сайлап куйдык иң матур җырны балам. Йөзләреңнән үбеп сине кочаклап кына калам. Лилия, бар теләкләр чынга ашсын. Алдагы матур җыр бары синең өчен генә яңгырый. Кабул итеп ал әйдә. Һәр кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Ходайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләп, күптән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым.
Булмай керсез көңелең Яманлыктан айыр яхшылыкны Изге булсын барыр юлың синең Күкрәгемә кышып яратымчы Бәхетле булып булакаем кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Үтенәм сорыймын ялварам Балама бул язмыш мәрхәмәтле Язмыш юлларында адаштырып Йөрәккәен итмә җәрәхәтле Күкрәгемә кышып яратымчы Бәхетле булып балакаем кызым Сүнмәс өмет йолдызым Күкрәгемә кышып яратымчы Бәхетле булып булакаем кызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Теләк теләп күктән сорап алган Син минем сүнмәс өмет йолдызым Син минем сүнмәс өмет йолдызым Бәхетле бул кызым йолдызым